Тату гаилә балалар бакчасында көннәр суыту белән сабыйларны салкын тиюдән саклау чаралары күрелә башлый. Суган белән сарымсак та биредә профилактика өчен даими кулланыла, ә иң нәтиҗәлесе гриппка каршы вакцинация. Балалар грипп белән чирләмәс өчен без вакцинация ясыйбыз, саф һавада күбрәк йөрибез, чыныктырабыз, спорт белән шөгыльләнәбез. Бүлмәләрне җилләтәбез. Район буенча 6959 балага гриппка каршы прививка ясау планлаштырылган, 5000нән артыгына кадалган инде. 14 яше тулмаган балаларга әти-әниләре рөхсәте белән вакцинация уздырыла. Хәзерге вакытта ютәл белән мөрәҗәгать итүчеләр, хәлсезләнеп йөрүчеләр бар, шуңа күрә авырып киткәнче прививка ясатып калу мөһим ди табиблар. Грипп белән әгәр шуның белән авырталар икән, әгәр дә бала инде бик ныклы булмаса, прививкасы булмаса ул баланың аның үпкәсенә килеп төшәргә может бу. И төрле үзеннән осложнениелар чыгарырга может. Шуңа куркабыз инде. Шуңа күрә иң беренче лучше вакцина ясарга һәм чирләмәскә белән. 11 ел элек кабатланган гриппның иң көчле түре саналган дуңгыз гриппын йоктыру куркынычы да бар. Шуңа күрә әле прививка ясатмаган әти-әниләр 15 декабрьгә кадәр үзәк дәвахананың балалар бүлегенә мөрәҗәгать итә ала. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.